TV。Үзебездә сизмәсән, әкренләп күзгә таба атлыйбыз. Күз ачып йомганчы август аяның экваторына да килеп җиттек. 18 август Рәсәйдә авиация көне буларак билгеләп үтелә. Очучыларның, авиадиспетчерларның, бортпроводникларның һәм инженер-техник составының профессионаллыгын без югары бәйлибез. Һөнәри бурычка тугрылык һәм эшкә булган җаваплылыклары өчен аларга сокланабыз. Бәйрәм уңайыннан җирчылар белән аларның самолетта очарга курку-куркмау турында сөйләшергә булдым. Хәерле сәгатьтә, дуслар! Татмостова киңлегендә мин Лилия һәм без яшьлек тавышы хит-парадын башлап җибәрәбез. Киттек! Айгел Хәйернасова бүген аутсайдерлар рәтендә. Айгелгә уңышлар теләп, янәдән бире дә көтеп калабыз. Кояштай балкып килеп чыктың син минем йөрер юлыма. Көлеп елмайып сөйүш яшәге роза тотып кулыңа. Сине генә яратам дип, аны бер дә артымнан. Ике көн күрмәсә дә, күрмәсә дә. Бүгенге премьераны да каршы алырга вакыт. Игътибар экраннарга. Көн чыгыштан көн батышка. Oh,
Болгарияда яшәп ятучы Юлия Талхина сәяхәт итәргә бик тә ярата икән. Киләчәктә Испания, Италия һәм Кипрга барырга тели ул. Тормышы гел сәяхәттән торгач, бер дә самолетта очырга курыкмый торган кызыбыз бүген 9-нчы позициядә. Вероника Францияга беренче тапкыр үзем генә әтиенисез ишканда бик зур стресс кичергән идем дип сөйләде. Ә аннар инде бу кызның хоббисенә әйләнгән. Ошасың һәм бер нәрсә турында да уйламыйсың дип сөйләде безгә Вероника. Бары тик куркуны басар өчен самолет утырганда кемнең дә булса кулын тоту җитә. Яраткан кешем, яисә әнием, ә кайчак янда утырган күршенекен дә дип шаяртты безнең белән җирша кызыбыз. Беренче курстан бирле гастрольләрдә кайнаган Вероника самолет минем икенче иім ди. Бик еш кына Мәскәүгә оча, шулай ук Төркия, Грузия һәм Абхазия юлына да тузан төшерми ул. Ошты да
Самолетта ашарга яратучы Илмира Әминова Белоруссия, Төркия, Абхазия илләрендә булган икән. Самолет күтәрелеп киткәндә хис кичерешләренә әйтеп бетерлек түгел. Үзеңне кош кебек хис итәсең дип хисләнеп сөйләде ул безгә. Бүген Илмира 7-нче урында. Клибын карыйк. Җырларына багышлыйм бүген дә. Яшьлек тоңында гашыкмын язларга, уйларым булып әйләнә җырларга. Шам йылдызларга, нур булып агыламак болытларга. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт. Яз итә, наз итә күңлемне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә. Сиңа мин җырларны багышлыйм. Җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт.
җырларны багышлыйм бүген дә. Бүген дә. Рустам Гыйльфанов узган атнада гына хит парадыбызга килеп керсә дә, бүген инде ул 6-нчы урында. Самолетта бик яшәшәбез, эш буенча гастрольләребез күп була. Инде 40-лап илдә булдык, шуңа күрә ияләнгән бер дә самолетта ишудан курыкмыйм дип сөйләде ул безгә. Бик нык теләсәм дә, төшләремә көндә керәсең. Инде сүнеп барган хисләремне, сүндермичә ялкын өрәсең. Син бит хәзер башка суның яры. Әмин яра бүтән инешне, бу язмышым ташка язылса да. Юк килешми, йөрәккенә никтер килешми. Сәләм юллап язган хатларымны, вакыт ялкыннары ялмады. Без бит инде күптән ят кешеләр, йөрәк генә шуны аңламай. Син бит хәзер башка суның яры. Бу язмышым ташка язылса да. Юк килешми, йөрәккенә никтер килешми. Төшләремә көндә керәсендә, онытырға илек бирмейсең. Яшлегемә кире шақырсам да, килмейсең бит, юк шул килмейсең. Син бит хәзер башка суның яры. Мышым ташка язылса да. Юк килешми, йөрәккенә никтер килешми. Юк килешми, йөрәккенә никтер килешми. Йөрәккәем никтер килешми.
Регина Гареева да самолетны үзенең икенче йорты дип атый. Башкортстанның йөзе Фәйзи Гаскәров исемендәге халық биюләре ансамблендә күп еллар әйдәп баручы солистка Регина Гареева гастрольләр вакытында җир шарының барлык илләрендә дә булган. Бүген ул 5-нче баскычта урнаша. Динар Зиянгиров биеклектән бик каты курка икән. Самолетта гомумән очарга яратмый. Биеклектән курыкса да, ул хит-парадның өске катламнарына менүен дәвам итә. Шешкеле тугайды,
Йөргән идек ике яктан оргезеп, мәңгегә бергә дип, вәгъдәләр биреп, бүләк иткән идем шәшкәләр өзеп. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Шәшкәле тугай, исләремнән шыкмай, иң бәхетле җәем һич онытылмай. Анда мине һаман ромашкалар тоткан, тәүге мәхәббәтем көтәдер сыман. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһ итте алар. Яшлек тауша резидентлары арасына килеп кергән Игорь Дмитриевның самолетта очу стажы зур түгел. Бары тик 1-2 тапкыр. Шуңа күрә яратам, яратмыйм дип әйтә алмыйм. Беренче тапкыр очканда бик ошады дип кенә белдерде. Кая ашыгасың дөнья куып, тукталып бер башын күтәрше. Кара әнә үйің түбәсеңдә, нише керле аппак күгәрше. Дөнья куып, дөнья күрми калыма, йөгереп узма гомер арасын. Вакыт табып, чык син табигатькә, һәр кем тарта тормыш арбасын. Сыклана бел күзәт табигатне,
бик мухтаж безене күрүгә. Битараф хәм ихтибарсыз булу алып бара аны бетүгә. Дөнья куып, дөнья күрми калма. Гомер арасын вакыт табып чексин табигатикә. Һәркем тарта тормыш арбасын. Айгүл Сәйдәшова белән Илгизәр Шәйхуллин дә самолет белән артык дус булмауларын белдерделәр. Айгүл моны курку белән аңлатса, Илгизәр исә очарга ихтыяҗ юклыгы белән искәртте. Ул соңгы тапкыр 3 яшендә Үзбәкстаннан Казанга кайтканда гына самолетка утырган. Айгүл самолеттан шүрләсә дә, быел апасы янына Туниска очачагын белдерде. Самда синең белән бергә, уйларымда мәңгегә, битләреңнән үбергә. Сине генә яраттым, һаман да яратам. Әйләнәм дә уйларымда шул вакытка кайтам. Ул заманны җаным, күп вакытлар үтте. Минем торган вокзалымда поездлар китте. Әйе, сыңа калдым, гафу ит син, зинһар. Синең йөрәк түрләрендә урыннар инде тар. Минем тормыш яңа юлга чыгып, газга басам. Синең яңа барам, инде исән калсам. Синең җаным күзләреңә бер карыйсым килә, бер тиясым килә, йомшак бит. Ләреңне тик кыюлык җитмәс, сиңа барыр өчен җәйләр үтеп китте, күңелемдә кезен. Күзеңә ничек карап, гафулар үтеним, синнән башка гомеремне мин матурым күрмим. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәләр һәм тоялар берсе берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне. Ишетсенләр колаклар ярадам дигәнне. Әле кичә кебек син янымда идең. Бар булганым син генә тешләремдә күрдем. Сиңа яраттым дигән сүзләрне кабатлап, барам сиңа табар акырынгына атлап. Кичә тими хисләрне алар һаман кеше. Вакытлар бик күп үтсә дә яраттым сине. Ә синең хисләрең олы калыр микән миңа? Инде кыюлыгым җитмәс сине бүтән күрмәм. Безнең бәхетле мизгелләр еллар аша узып, йөрәкне һаманчылыкта тора каны куып. Мәхәббәтнең әшелеген тыям шушы көндә. Бар булган бөтен теләгем бары тик син генә. Әйдә җаным бергә киттек ярак бер сәфәргә. Риза төрле җиргә син булсаң янымда. Авыр бит яшәргә болай ялгыз калып. Беләм мин гаепле киттем ишек ябып. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәләр һәм тоялар берсе берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне. Ишетсенләр колаклар ярадам дигәнне. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәләр һәм тоялар берсе берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан.
Ниһайәт, лайыклы беренче урын иясен белер вакытта килеп җитте. Шулай ук самолетта очарга яратмаган Эльвира Уразбахтина бүген лидер. Рәхәтләнеп, клибын карыйбыз. Лидерлар билгеле, кімнің самолетта ұшарға яратқанын білдік. Инде саубуллашыр шақта келіп жетті. Сіздің білен саяхат етерге яратушы мен Лилия едім. Келесі отнада ұшырашқаншыға қадар. Пока-пока!